Эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Илмира Шәрифуллина. Исәнмесез. Бүген безнең программада Азнакай районында эко-фестиваль булып узды. Тегү фабрикасында алдынгыларны котлыйлар. Шәһәребездә мөмкинлекләре чикле гражданнар өчен республика чемпионаты булып узды. Бүгенге көндә авыл хуҗалыгы өлкәсендә терлек азыгы әзерләүгә аерым зур игътибар бирелә. Кышкылыкка 25 мең тонна печән, 80 мең тонна сенаж һәм шул ук микъдарда силос әзерләү бурычы куелган. Союзагро, агрофирма Азнакай, Таллы бүләк, Тукай хуҗалыклары алдынгылар рәтендә бара. Терлек азыгы әзерләүдә 50 комбайн, 36 үзйөрешле печән чапкыч, 77 пресс җыю һәм башка техника кулланыла. Бүгенге көндә 32 тоннадан артык печән, 11 мең тоннадан артык сенаж әзерләгәннәр. Район башлыгы Марсель Шайдуллин әйтүенчә, көннәр яхшы торса, 1 июльдән урып җыю эшләрен башларга исәплиләр. Татнефть компаниясын бүлекчәләре һәм идарә структураларында эшләүче яшь хезмәткәрләр арасында экологик туризм буенча фестиваль булып узды. Бүгенге көндә Татнефть компаниясы тирә-як мөхитнең экологик торышын яхшыртуга җитди игътибар бирә. Бу уңайдан компаниядә күп төрле проектлар тормышка ашырыла. Азнакай районында узган фестиваль шуның ачык бер дәлиле. Фестивальнең тантаналы төстә ачу чарасы Азнакай районының Актүбә бистәсе янында урнашкан Мәллә елгасы буенда узды. Чараны тантаналы төстә ачу өчен сүз Татнефть гамәви җәмгыятенең профсоюз комитеты җитәкчесе Гомәр Яруллинга бирелде. Ул яшьләрне бүгенге матур бәйрәм белән котлады, алда уңышлар теләде. Спасибо, что мы все вместе. Желаю вам удачи, здоровья. Здоровье. Шулай ук котлау сүзе белән компаниянең яшьләр оешмасы җитәкчесе Несмин Дмитрий чыгыш ясады. Туризм хәрәкәтенә инде 19 ел дип билгеләп узды ул. Полюбившиеся всеми мероприятия. Традицион рәвештә уздырыла торган слетның форматы бу ел бераз үзгәрде. Эко-тур фестиваль дип аталды. Мондый чара яшьләргә экологик тәрбия бирү максатыннан уздырыла. Биредә төрле мастер-класслар уздырылачак. Булар аркылы яшьләр туризмның төрле вариантлары белән таныша алачак. Башка еллардан аермалы буларак, быелгы слет экология, табигатьне саклау темасын яктыртты. Ярышта 35 яшькә кадәр булган хезмәткәрләр көч сынашты. Чарада барлыгы 18 команда катнашты. Альферовка аланында позитив, күңелле, жанлы атмосфера хакимлек итте. Яшьләр барда актив, кәефләре күтәренке, матур итеп аралашалар. Елда катнашабыз, әйткәнемчә, былтыр инде пандемия белән бәйле булмады ул мероприятие. Шуның өчен без инде бик нык көттек, 2 ел буе көттек. Бу мероприятие шундый күңелле үтә, ул менә быел инде социаль якны да карый, ул теге экологический якны да карый. То есть бүтән яклы файдалы мероприятие минемчә. Командалар арасында да дустана мөнәсәбәт сизелеп тора. Бер-берләренә ярдәм итәләр, үткәрелгән һәр сынауда актив катнашалар. Араларында мондый фестивальләргә күп тапкыр килүчеләр дә, тәүге катнашучылар да булды. Узган елларда хәтта үз парын табып гаилә коручылар да булган. Бик яхшы чара, бу яшьләрне үстерү өчен аларда менә патриотизм дибез, Татнефтькә карата үзенең предприятиесен ярату, кисен тудыру һәм аны ныгыту өстендә эшли торган бу фестиваль. Экологик слетның беренче биреме буенча һәр командадан 3 кеше Шишмә буенча старту чарасында катнашырга тиеш булдылар. Катнашучылар арасында командалы чаралар, баулы дистанцияларда ориентлашу буенча мастер-класслар уздырылды. Карта буенча ориентлашып, урманнан атлы спорт мәктәбенә кадәр араны яшьләр йөгереп уздылар. Әлеге сынауда һәр төркемнән иң җитез 4 хезмәткәр катнашты. Егетләр, кызлар үзләрен аямыйча бар көчләренә финишка омтылдылар. Татнефть җәмгыяте ярдәме белән төзелгән манежда матур тамаша күрсәтелде. Биредә әлбәттә спорт белән шөгыльләнү өчен бүтән шартлар да тудырылган. Яшьләр токымлы атларга атланып йөреп, үзләрен чын егет асылы итеп тойдылар. Татнефть акционерлык җәмгыяте ярдәме белән төзелгән манежда балалар бик теләп шөгыльләнәләр. Ярышларда катнашып призлы урыннар яулыйлар. Мондый манеж Татарстанда берәү генә. Күргәнегезчә, Яшел гөмбәзле зур манежыбыз да бар. Ул 156 тамашачыны сыйдыра. Барысы да Евростандарт буенча төзелгән. Стендлы атуда үзләрен сынап карадылар. Фестивальнең беренче көне әнә шулай нефтче яшьләрнең табигать кочагында үзләренең проектларын якларга һәм аңа тирәнтен якын килеп тормышка ашырырга, аралашырга тулы мөмкинлек бирде.
Наркотикларга каршы көрәш ае дәвам итә. Бу уңайдан районда кайнар линия эшли. Кеше күп җыела торган урыннарда аноним сораулар өчен тартмалар урнаштырылган. Наркотикларсыз тормыш акциясына кушылып, наркотик матдәләр сату урыннарын яки притоннарны белүче гражданнар 7 30 87 яки 02 телефонына хәбәр итә алалар. Шалтырату аноним. Район сырхауханәсенең баш табибы Илдар Шихапов сүзләренә караганда, узган атнада 11 бала дөньяга килгән. Стационарда 172 кеше дәва ала. Шуның 29-ы балалар. Пневмония белән авыручылар саны артканнан арта бара. Бүгенге көндә инфекция бүлегендә 22 пациент дәвалана. Кызыл зонада авыр хәлдә 5 кеше ята. Җиңел промышленность хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үттеләр. Шул уңайдан Азнакай шәһәренең тегү фабрикасында тантаналы чара уздырылды. Бәйрәмгә Азнакай муниципаль районы башлыгы Марсель Шайдуллин да килде. Ул барлык хезмәткәрләрне һөнәри бәйрәмнәре белән котлады. Пандемия вакытында коллективның бердәмләшеп эшләвен, күпләп медицина маскалары, костюмнары эшләп чыгаруын ассызыклап узды. Катлаулы чорда сез үзегезне лаеклы күрсәттегез. Татнефттән Маганов Наил Өлфатович тәгел килеп торды, ярдәм итте. Рәсәй президенты белән туры эфирга да чыктык. Эшне оешкан төстә башкарып чыгуыгыз өчен зур рәхмәт сезгә. Татнефть компаниясе ярдәме белән бүгенге көндә фабриканың кыю атлап алга баруын билгеләп узды. Алга таба алдынгы хезмәткәрләргә, күп еллар фидакар хезмәт күрсәткән алдынгыларга мактау кагазьләре, бүләкләр, районның 90 еллыгы уңаеннан медаль тапшырылды. Азнакай киемнәре фабрикасы Татарстанның көньяк-көнчыгыш өлешен махсус кием белән тәэмин итеп торучы иң эре тармак. Бүгенге көндә биредә 150дән артык кеше хезмәт куя. Заказлар күп, төрле ассортиментта тегәбез, диде оешманың мастеры Клара Нуруддинова. В основном спецодежда. Виповский костюмнар бар, рабочий костюмнар бар, облегченный костюмнар, летний костюмнар, зимний костюмнар, операторлар костюмнары, операторларның сумкалары бар. Ассортимент бик олы. Ойына менә 25 фасон теккән ойларыбыз бар. Азнакай киемнәре акционерлык җәмгыятенең генераль директоры Рөстәм Бәзгетдинов фикеренчә, җитештерүне киңәйтү сәясәте һәм кадрларны профессиональ яктан дөрес сайлау нәтиҗәсендә оешма югары нәтиҗәләр күрсәтә. Спорт хәбәрләре. Сочи шәһәрендә булып узган хоккей турнирыннан Салават Нафиков чемпион булып кайтты. 2010 елгы малайлар арасында уздырылган ярышта Азнакайның Сокол спорт мәктәбе укучысы Татарстанның җыелма командасы составында катнашып, иң яхшы сакчы исеменә лаек булды. Шимбә көнне физик мөмкинлекләре чикле гражданнар арасында башчы буенча республика чемпионаты булып узды. Шәһәрнең Чатыртау арена спорт сараенда уздырылган чарада республиканың шәһәр һәм районнарыннан килгән командалар катнашты. Чемпионатта барлыгы 50 уенчы көч сынашты. Барысы да зур тырышлык белән уйнадылар, җиңүгә омтылдылар. Шулар арасында жюри иң көчлеләрне сайлап алды. Мондый ярышлар гел булып тора икән. Мәсәлән, Әлмәт шәһәре һәр квартал сайын ярышка командаларны кабул итеп тора. Азнакай уенчылары чемпионатта бик актив булдылар. Команда составында 6 бала, 2 өлкән яшьтәге уенчы катнашты. Алар һәр вакыт алдынгылар рәтендә баралар. Мондый ярышлар физик мөмкинлеге чикле гражданнарга алга таба яшәү өчен яңа көч, стимул бирә, ә без аларга уңышлар телик. Татарстан Республикасының Азнакай районында Рәсәй радиосөючеләр берлегенең җирле бүлекчәсе җитәкчесе Ринат Валиев Татнефть компаниясе тарафыннан грант отты. Алдагы сюжетыбыз шул хакта. Аэродром җирлегенә урнашкан радиосөючеләр түгәрәгендә Ватаным Татарстан газетасыннан, Азнакай һәм Әлмәт телевидениесеннән килгән вәкилләр белән дустана очрашу булып узды. Биредә шулай ук фән һәм мәгариф номинациясендә алынган грантны тормышка ашыру белән танышу максатыннан Татнефть хәйрия фондыннан вәкил бар иде. Иң элек кунаклар грантның нигезен тәшкил итеп торучы антенна хуҗалыгы белән таныштылар, кызыксындырган сорауларга җавап алдылар. Түгәрәккә йөрүче балалар катнашындагы сеансны барысы да кызыксынып карады. Иң үзенчәлеклесе бирегә физик мөмкинлекләре чикле балалар да бик теләп яратып йөри икән. Үзе эзләп тапты.
Үзе укытучысы белән связьга чыкты, үзе иптәшләр тапты, шулар аркасында, шулар белән бергә сөйләшеп, укытучысы белән сөйләшеп, шушында килергә булдык. И аңа бу станция бик әйбәт этәргеч булып тора. Ул көн дә монда киләм ди. Занимация итәргә, анарсын теге сөйләм телләре дә барсы да алга таба бара. Йөрү дә, омтылышлары да уже икенче төрле. Менә теләмәгән җиргә ул балаларны китереп булмый. Шәһәрдән читтә урнашкан радио сөючеләр түгәрәгенә балаларны илтү һәм алып кайту өчен грантка атылган яңа автомобиль булу җитәкче өчен дә, әти-әниләр өчен дә, балаларның үзләре өчен дә бик куанычлы. Гомумән, Татнефть компаниясында грант системасы оешканга инде 6 ел икән. Шушы вакыт эчендә барлыгы 585 проект җиңү яулаган. Бу хакта Татнефть хәйрия фондыннан килгән вәкил сөйләп узды. Неравнодушные люди. Гомумән, грант системасы ул актив, талантлы шәхесләргә үз планнарын, хыялларын тормышка ашырырга зур мөмкинлек бирә. Ринат абый үз проектында балаларның эшчәнлеген, активлыгын күрсәтә. Алар бик күп уңышларга ирешәләр. Араларында чемпион булган балалар бар. Ринат Вәлиевнең отчеты арада иң эчтәлекле, бай тематикалы, анда эшчәнлек тулысынча яктыртыла. Татнефть компаниясе тарафыннан бирелгән бу 2 вагонга үз көчебез белән ремонт ясадык. Чыгымнарны район администрациясе үз өстенә алды, диде җитәкче. Үзем инде горурланам. Безгә менә Татнефть иң нәзарәт иткән Мухаммадиев Рустам Найбилович безгә бик нык ярдәм итте. Татнефтлар шушындый результатка бергә эшләрбез дип белермен. Ринат Вәлиев үз эшенең остасы, талантлы шәхес. Аның җитәкчелегендә белем туплап, балалар зур күрсәткечләргә ирешәләр, чемпион исемнәре яулыйлар. Килгән кунаклар бу хакта үз фикерләрен җиткерде. Алар үз космосларын ачканнар, ә мин үземнең космосымны ачтым. Бүгенге командировка үзеннән теге бик хисле булуы белән күңелдә сакланыр. Мин аларга киләчәктә дә уңышлар телим. Һәм менә шушындый үз эшенең фидакарлары белән фанатлары булу нихәтле кешегә яңа юл ача. Ринат абый сөйләп торды, алар инде киләчәктә дә шушы юнәлештә үзләре һөнәрләрен сайлыйлар. Һәм бүгенге көндә дә кимчелекләре булган балалар да үзләренең сөйләмнәрен яхшырталар. Һәм алар белән 13 төрле телдә, чит телдә аралашалар. Монда әйтеп бетергесез хисләр һәм менә мин бик рәхмәтлемен. Безнең менә үзебезнең яшәбездә шундый кешеләр яшиләр. Аларга киләчәктә дә уңышлар телик. Алда юллар кайсын сайларга. Чыгарылыш сыйныф укучыларын олы юлга озатабыз. 25 июнь көнне аларны зур бәйрәм чыгарылыш кичәсе көтә. Кичә иртәнге 8-дә мәктәпләрдә башланып китеп, көндезге сәгать 10-да юбилейный стадионында дәвам итәчәк. Маяк газетасына язылу тәмамланырга санаулы гына көннәр калып килә. Газетага язылучылар арасында Азнакай санаториясына юллама уйнатыла. Моның өчен агымдагы 2021 елның 2нче ярты еллыгына Маякка язылу квитанциясын редакциягә алып килүгенә кирәк. Һәм инде әлбәттә 30 июньне сабыр гына көтәргә. Бу көнне җиңүче билгеләнәчәк. Хөрмәтле райондашларыбыз, мондый мөмкинлектән файдаланып калу өчен Маяк газетасына язылырга ашыгыгыз. Азнакай санаториясы районда гына түгел, читтә дә билгеле булган ял итү, шифа алу һәм сәламәтлекне ныгыту буенча иң яхшы санаторияларның берсе ул. Мөмкинлекне кулдан ышкындырмагыз. Сезгә җиткерәсе соңгы хәбәребез шушы иде. Мин сезнең белән саубуллашам, игътибарыгыз өчен зур рәхмәт. Новый смарт-кроссовер Cherry Tiggo 4. Готовый показать свое превосходство. Стильный, технологичный, первый. Прикоснитесь к будущему уже сегодня. Открывая новые грани характера за рулем Cherry Tiggo 4. Запишитесь на тест-драйв у официального дилера Диалог Авто в городе Азнакаево. Шихудинова 12Б, телефон 99 006. Любые ремонтно-отделочные работы в квартире, доме, офисе 24 часа в сутки. Телефон 8 939 392 67.
Колор. Еще больше торговых площадей и, как следствие, больше строительно-ремонтных инструментов и расходных материалов к ним, электротехнических изделий и сварочных аппаратов, сухих смесей, цемента, фанеры, утеплителя. Компания Колор. От и до в решении ваших строительно-отделочных вопросов. Наш телефон 7 70 80. Дорогие мамы и папы, вы находитесь в трепетном ожидании малыша или уже являетесь счастливым родителем? Малыш Плюс готов решить многие вопросы, связанные с этими приятными событиями. Достойный ассортимент колясок, кроваток, а также манежи, качели, стол-стульчики, автокресла, санки, велосипеды, комплекты в кроватке и на выписку, одежда для детей с рождения и старше, обувь, игрушки, электромобили, детское питание, косметика, подгузники и многое другое вряд ли останутся без вашего решения приобрести все необходимое в одном месте. Малыш Плюс. Все от А до Я для вашего малыша. Азнакаева, Ленина, 27, телефон 9 56 42. Ежедневные рейсы в Альметьевск от пассажирского агентства «Мандарин», генерального транспортного партнера ТНТ Азнакаева. Отправление из Азнакаева в 6, 6:30, 7, 8, 9, 10, 11, 13, 14, 15, 16, 17 и 18:00. Из Альметьевска в 7:30, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 и 19:30. Остановки: онкологическая больница, ТЦ «Панорама», ДК «Нефче», драмтеатр, главпочтамт, медсанчасть, Макдональдс, Огни, Тихоновка, Мактама. Развозим по городу и осуществляем курьерскую доставку. Магазин «Строймаркет» предлагает новую линейку товаров в своем ассортименте, а именно все необходимое для оборудования бани, банные печи, газовые горелки, дымоходы и комплектующие элементы к ним, а также деревянные изделия для отделки и оснащения внутреннего интерьера помещения бани. Традиционно мы сохраняем широкий ассортимент строительно-отделочных материалов, различных инструментов для ремонта, лакокрасочных изделий, грунтов, шпатлевок, расходных материалов для подвода воды и всего самого необходимого в хозяйстве и быту. Магазин «Строймаркет» – ваш надежный и выгодный партнер в строительстве и ремонте. Наш адрес – улица Гагарина, 2А, телефон 8 917 913 27 71.